Hayırlı kün muhterem televizyon karşılar. Motor yaz jımғасында sizin bilen bugün de efirde min Nazım Sefer bulurman. Birinci buluğa tırıшу adam balasının kanına singdirilgen deyler bilgişler. Şulay bulmaganda ana açlık яки ölümü kütüp turgan tau koşundan çıkıp, tabu şartından jildegenden alıp bugünkü şikkinge kadar birinci buluğa aşkına. Lakin şunday бақыт bütün kişiге de teti almay. Bugün bizden studiyaga kelgen konağımız Tatar tarihine birinci bulup kirip kalaşak. Абдулла Ибрахимұлы Дубин 1941 елның 26 мартында Әстерхан шәһәрендә 14 балалы гаиләдә дөньяга килгән. Каланың драма театры сәхнәсендә Владимир Нишов белән бергә уйный. Танылачак артист аны үзе белән Мәскәүгә китәргә кыстаса да, Абдулла 1961 елда Казанга килеп, кабаттан ачылган театр училищесының татар бүлегенә укырга керә. Читтән торып ГИТИСның режиссерлык факультетын тәмамлый. 1963-1984 елларда Татарстан радиосында һәм телевидениесында эшли. Ул иске фотосурәтләр җыю белән мавыгып китә. Казан һәм Әстерхан калаларының тарихына караган 7 китап, 30дан артык буклетлар туплап чыгара. Hayırlı kün Abdullah Efendi. Esselamu aleyküm canım. Günügüzni bizim bilen başlanan için birinciden big zor rahmet. İkinciden sizge oңайсызрак сұрауны бересим келе. Siz бит инде телевизорда эшләгән кеше буларак каушамассыз дип уйлыйм. Урамнан кергән кешене ничек иттереп радиога эш калдылар ул вакытта? Шундай заманнар иде, гаҗәп. Урамнан кергән кеше. Мин килдем 61 елда театр училищесына кергә. Минем укытучыларым белән тәкъдиме белән. И шул инде экзаменнар 9 ноябрьдә башланды, әле ул 17 ноябрьгә кадәр дус булырга. Ну и шул бер вакыт буш вакытта мин Казанны өйрәнеп йөрим, Горький урамыннан үтәм. Комитет по радиовещанию и телевидению ташлайды при совете министров. А он әйбернен беләйди, Әстерханда бераздан уже микрофон алдында эшләдем. Кирип чыгыйм, там просто белергә ничек алар коллегалар яши. Кирдем, мені каршы алды Фатхи Фазулзянов. Бик әйбәт кеше, рухшат булсын, кабере юрлы булсын. Ну, сөйләшеп киттек. И вот ул миңа әйтә, сез анда дикторда булгансыз, менә бездә хәзер шул бер кеше җитми. Чөнки менә Айрат Арсланов, Амина Софиуллина татар телендә, рус телендә менә пока Иркә Сакаева Щепкин училищен бетергән, парысы юк. Шуннан соң ничек иде килеп чыкты, Алла белә. Шул вакытта телевидение безнең 4 кенә тапшырулар бирә иде. Сезнең шау хезмәтчеләр. Шуның белән шул көнне алар эзләп йөри икән диктор дип. Но бит урамнан кеше. Прохожий. Тура килгән бит шул көнгә, әйме, шушы вакытта. Язмыш, судьба, суд Божий. Шуннан кич белән Михаил Филиппович Долгов, леге председатель, үз машинасына утырта да шул мине Шамил Усманов урамына. Телевидение. Шуннан соң шул кичтә мин утырдым. Микрофонна Амина Софиуллина шат булсын туры каршы алды бик әйбәт. Шул аның белән гаҗәп, менә минем телем белән татарча мин бик яшәп сөйләшәм әле алар. Мин русча тигә фикерләшәм. Бөтен укулар русча. Шуннан соң инде шул Амина Каримовна миңа как бы ярдәм итеп, без аның белән татар телендә сезнең авыл хезмәтчеләре өчен тапшыру алып бардык. Менә мин бишарин. Менә шулай шуннан китте, Алла рәхмәте. Анасы уже 1 январьга карата миңа инде категорияда бирделәр 3 тәңкә. Зур акча ул вакытта. Да, Алла рәхмәте. Вот, шуның белән экзаменнарны тапшыруларны бөтенсен әйбәт кенә тәмамладым. Миңа бик бәхетле кеше мин, яхшы кешеләр. Һәр вакыт туры килде юлыгыз, туры килде, гаҗәп. Менә бүгенгә кадәр Алла саблыклар. Амин, шулай булсын. Абдулла әфәнде, менә сезне күреп яратмаган кеше, хәтерендә калдырмаган кеше сирәктер менә ул вакытта. Чөнки беренче мәхәббәт шикелле, беренче телевидениенең беренче дикторлары. Менә шул вакыттагы данны бөтен кеше тигез кичерә алмый. Сез ничек кичердегез?
Сынау бар бит, дан белән сынау. Мал белән сынау, дан белән сынау бар. Ул санны мин бик әйбәт үттем, Алла рәхмәте. Бирремне бер кешедә күтәрмәдем. Кем кеше яратканның гомере зур була, безне шулай әтимрәтә иде. Бер кемне фәлсәфә сүзләр кирәкми, үзеңнән башла. Үзең яхшы бул. Вот әтимнең әнем сүзләр рухлар шат булсын. Үзең яхшы булгач, сиңа да кешеләр. Менә шундый тәртипләр без үстек, Алла рәхмәте. Һәм 23 ел вакытны үткәнен сизми калдыгыз, әйме? Шул вакытта эшләү. Мин Төр шикелле. 23 ел эшләгәннән соң телевидениедан бигрәк тә сине белгән, сине яраткан, сине күрсәткән телевидениедан китү авырмы дип сорамыйм. Чөнки ул аңлашыла торган сорау. Менә моны ничек кичердегез дип әйтмәкче булам. Нәрсә белән алыштырдыгыз бу авырлыкны? Allah Teala'nın yardımı bilen, sabır etken muradına жеткен, kişi kimşiletkенni Allah Teala kütere. Her vakit gerek bir. Bilen bit şu yılda paputlu mene bit radyoda da bir küpüşledim. 21 yıl biz Kamala Pasattarova bilen birinci yanvarda программа Татарстанга ачайдык. Бөтен кешегә ял иткән вакытта, әйме? Бөтенесе ял иткән, каршылаган. Камал апа һәм Абдулла Думин без аның белән 7 сәгать 20 минутта ул вакытта башланайды. Татарстан тапшырулары после обзора правды газеты, естественно. И вот 21 ел, то есть мин радиода иркә белән дә постоянно сотрудничаек. Бездә бер комитет, поэтому менә телевидениеның буш вакыты бар. Бездә радиога чакырайлар. Бик әйбәт яшәдек. Ничек кичердем? Алланың ярдәме белән әйтәм бит. Бер кашанда шул катибның сүзләре. Үзең яхшы бул. Грешен кто в обиде, руслар әйтәләр. Бер кашанда кешегә бижәт. Һәр кешенең үз хәсрәте, үз авырлыгы. Хәсрәтсез кеше юк. Абдулла әфәнде, менә сез ул вакытта сез аны кыйммәт торасыз бугай. Менә бу хәзинә, безнең стилдә хәзинә белән сез бит инде ул вакытта шөгыльләнә башлагансыз. Тарих белән, иске открыткалар белән, Казан тарихы белән, Әстерхан тарихы белән бәлкем шул да ярдәм иткәндер. Икенче шөгыль булу. Язмыштан узмыш юк. Бу әйберләре дә миңа Алла заранее, судьба суд Божий. Ул куелган иде минең язмышыма. Чөнки мин открыткалар җыя башладым 68 елны, менә 50 ел тулды инде, Алла рәхмәт. Менә шуннан башта Казанны җыя башладым. Аннан туган ягым Әстерханның, менә матур гына шул альбомлар Астрах исторический. Аннан соң шул мин Кама, Идель буенда открыткалар. Шулары бөтенсе открыткалар, менә шул 2 Казан альбом президентның ярдәме белән, Алла рәхмәте. Вот. Шулай белән менә башта буклетлар дип чыгарайдым. Аннан соң инде шул буклетлар килеп чыкты шушы. Китапка үрделәр, Китапка үрделәр, шулай Алла рәхмәте. Бүген дә әле бер планым бар, иншалла, нәсип булса, чөнки хәзер минем бер мактаулы исемем бар, инвалид по зрению. Алайда бер күзем әле эшли, күзләр телевизиядә калды инде, без бит ул вакытта монда утлар дип уйда. Прожекторлар күзеңә нитеп төшәм, ә мин күзлектә уже эшлидем, тоже дополнительная нагрузка. Шуның белән Алла рәхмәте, ни булса да тормышта бер качада үзеңне югалтма. Үзең яхшы бул. Иншалла, тогда Алла ярдәм итә, бик зур ярдәмлекләр белән шул әйберләрне килеп. Бу инде мәңгелек китаплар җырым. Алланың ул тарих, уважение к минувшему, вот черта, отличающая образованность от дикости. Дикость, подлость, невежество ненавидит прошлое, присмыкаясь с предадим настоящим. Пушкин сүзләре җырым. Абдулла әфәнде, менә сезнең Беренче караганда Совет телевидениесендә эшләгән, Совет чорында үскән кешенең хаҗга баруын аңладылар ул вакытта. Чөнки бит хаҗ ул Вот опять шуңа менә кеше кимшә Алла Тәала күтәрә. Ул хаҗ турында кашандыр әтием дә уйлаган иде. Ул бит һәр мөселманның хыялланган нәрсәсе бит инде ул. Мәҗбүри хәтта ки. Мин телевизиядән соң алгоритмда эшләдем. Анда минем бер матур гына, әйбәт кенә хуҗам бар иде. Значит, Гисматтулин, Файгабир, Хабиб Гисматтулин. Менә аның ярдәм белән мин чыгардым как раз Иске Кама китабын. Там на финансовые возможности шулай генә инде ничек әйтәләр аларда. Спонсор диләр хәзер. Спонсор диде. Матди ярдәм. Да. Абдулла әфәнде, кызганча каршы безнең тапшыруыбыз азырына якынлашып килә. Шуңа күрә Марсель Пруст сорауларына күчик сезнең белән. Пожалуйста. Сезнең төп сыйфатыгыз үзегезнең? Сабырлык. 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 Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Халык өчен яшәргә. Ничек әйтәләр? Куркмагыз үлемнән.
куркагыз бушлай гыбердән. Поэтому я тырышам, иншалла, беләм мин һәйкәлләремдә, иншалла бездә килер заман истиялдылар. Тарих ул бик зур байлык. Яраткан төсегез. Яшел. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез. Ялкаулык. Подлежащая вода не течет. Тормыш девизыгыз. Алга гомерне бушлай үтмәскә. Амин, шулай булсын. Ихлас җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Алга таба да шундый безне сөендереп, китапларыгыз белән укучыларыгызны, тыңлаучыларны сөендереп яшәгән насыйп булсын. Амин җан, амин. Бүген Абдулла әфәнде кебек үк тагын бер фидакар затның күркәм юбилее. Наил Салах улы Садыковны Казан медицина институтын тәмамлаганнан соң Төркмәнстанга эшкә билгелиләр. Ләкин озакламый гаилә хәле аны бүген туган буасына кайтырга мәҗбүр итә. Шунда ул табиб һәм оста оештыручы булып таныла. Нәтиҗәдә аны Буа медицина училищесына директор итеп билгелиләр. Аннары Казандагы медицина училищесын җитәкләргә алалар. Шунда ук ул әлеге йортның, уку йортның заманча бинасын төзи. Гомеренең 15 елын исә сәламәтлек саклау министрлыгында министр урынбасары булып хезмәт куя. Бик күп табиблар әзерләп чыгарган, бихисап кешенең иң авыр проблемаларын хәл итешкән тынгысыз табибны гомер бәйрәм белән котлыйбыз. Алга таба да озын-озак бәхетле һәм бәрәкәтле гомер насыйп булсын дибез. Беренче булу адәм баласыннан бик күп көч һәм тырышлык сорый. Ләкин иң авыры шушы беренчелек хисен гомерең буена саклап кала белү. Исәнлектә күрешик. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, qadrli dostlar. Dünyada en bay kişi bulasınız kileme. Ey Hazret, elbette kile deyip eytüşçiler kübeye, bugünkü künde. Hem Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yanına günlerden bir günne bir şul garabe kile. Ya Resulullah, ey Allah-u Teala ilişkisi, sin hikmet iyesi, sin akıllı bir zat, senin Allah-u Teala tarafından big zor hikmetlerge iye buluğuna haberdar min. Min dünyada en bayılarının bayı bulurga tileymen. Bire kengeşinli bir, şuşu derecege erişirişin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam anarga şuşu seyir sırauga cevap kaytara. Peygamberimiz ayta, kun muknigan fetekuna a'nın nas. Dünyada Allah Teala tarafından sana verilgen nimetler için kanaat bul. Kanaat bul. Dünyada en baylarının bayı bulursun. Peygamberimiz özünün hikmetli cevabı bilen nerse anlata bizge. Әйе, байлықларының нихәтлі көп болуына қарамастан, әгер де кішінің көңілінде қанағатсызлық болса, бар йырты, әмма дәлекен зоррақ керек, бар фатиры, көбірек керек, машинасы бар, бейгірек керек, деп, хаман болмаған әйбірге қызығып, болғанның рәхәтін көре алмас, деп келе. Шыннан да шулай, қай вақыт кіші бәхетке ие, бар анын, шатланып яшә, чөнки ул болған малыңа, болған нигъмәтеңә күбесе хыялланып яши, аларда юк ул. Әмма ләкин без анын кадерен, анын рәхәтен белмичә, татымыйча, без һаман каядыр күктә булган yıldızlarga qarab, менә монсы миңа булыр иде, менә монсы булса, шәп булыр иде, дип әйтеп торабыз. Һәм хәзерге мизгелне югалтабыз. Шушы малларның бәрәкәтен, шатлык сөенешен югалтабыз. Һәм булган малларның рәхәтен күрергә теләсәк, шатланып, сөенеп, рәхәтләнеп яшәргә теләсәк, ул вакытта Пәйгамбәребез әйтә: "Булган малларыбызга канәгать булыгыз." Әйе, ашқынығыз, тырышығыз, бәлки көбәйтергә, зурайтырға, ансы гынах түгел, әмма дәлекин күңелегіз белән шунырға бирелмәгез. Аллаһы Тәала сезгә булган нигъмәтнең рәхәтен дә таттырыр. Булган ризыкның да ләззәтен татырсын. Кай вакыт кеше теләгән әйбергә ирешә, бір-ике көн шатлана, сине анарсын тагын кайыга керә.
борчу хәсрәткә эләгә, чөнки тагын да матуррак, тагын да биегрәк, тагын да зуррак йортлар төзелә, машиналар чыгарыла, һәм кеше гомер буе кайвакыт бәхеттә яшәп дә хәсрәттә яшәргә мөмкин. Аллаһ Тәгалә булган ниғмәтләрнең рәхәтен күреп, шатланып, сөенеп, дөньяда иң байларның байы булырга, канәгать булырга насип әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.